Алар бизге былтыр килип калдылар инде. Көз алдылар агыш түбүнө. Кыш салкын баштагы мәдәни салкыннар булса митеңнән бәлки туңарлар, кышлар чукырдык алай чыкмадылар. Элек мен чырда инде 4-нче шундый нашистиви. Урман кырында 2-3 песалган жерлери булайды. Алар шулай перевиз үреледі, шул перевизге тора имаркы сүйіп көкелер сағалар. Бір перевизде 180-ден 200 хатты көкей бола. Шунdan инде кыткатчы болата, алар ашылары башлады. Міне былтыр келіп қалдылар әткенше, яз күні 5 майда чыга башлалар алар. Біз инде баштагы мәне кичкенегине булалар, алар инде зурая бардылар. Шундан соң былтыр инде ясаган идек негизлеме. Кеше йөрмәгән җирләрдә умарталыклар булмаган, авыллар булмаган җирдә эшкәртергә дип машиналар килде. Бу бишендә эшкәртә башладылар. Алар бишендә бетереп киттеләр инде. Бу җирләрдә бу эшләгән эшләрнең битемлеме, кирәк, алар файдасы булдымы, шуны тикшерү бара. Әле мин әйтәм, аларның нәтиҗәсен. Шуны ашы башладылар. Башка елларны 2-22 ашагач алар менә курчак көләнәләр инде. Быел күп булганга инде алар азык җитмәйме, озак бара. Инде айдан артык. Әгәр күрәсез кайберләре хәзердә курчакка китәлмиләр. Күбесе киткән инде. Бер 10% калды. Анар ул курчаклардан күрәче бара инде. Аның зуратлары ерак карагыча 50 километрга, кичкенәләре кичерәтләре 15-20 километрга барып кыйсалда инде. Ул җирдә яңа курчаклар вакыт килә. Бу кортларны кайсы кошлар ашый? Күке ашый диләр. Күкенең ашаган үзен күрмәдем. Бер сөйчеп шулай быел ташыралар. Шулар үзен күрмәс. Инде менә бу яфраклар күрәбез юк. Кеше бик борчыла бит инде, зыян килгән дип, агачлар кырыр инде дип. Менә ничек әйтә аласызмы, бу агачлар яңадан яфрак ярырмы? Инде менә алар агачлар кырмый, алар аша битергәчтә, чөнки тамырлар бит инде мәдәләрне җибәреп торалар. Инде береләр чыккан. Эчкәндән балар яфракка, якорына яфрак ата башлыйлар. Яфракчы бара башлыйлар. Яңадан 15-20 метрдән урман шулай яшел булачак. Демәк, борчылырга нигез юк. Борчылырга нигез юк, агач халак булмый. Чөнки ул әле исән, аның тамырлары эшләп кәүсәләре эшләп торалар. Ул үсеше булмаячак. Ул бит инде һәр елны күп мәдәр менә кисәк, аның еллык бөҗралары бар. Теге былтыр кебек уңышлы елларда ул бөҗралар зуррак була. Быел тар булачак. Чөнки бер ай инде яфраклар юк, синтез бармый аларда. Һәм шулай хәзер күпмедер вакытны яңа яфрак чыгуга көчен бирәчәк. Шуның өчен үсеш аз булачак. Менә бит инде халык шулай борчылып, нигә күрәләтә торып ашаттыралар икән дип, нигә агу сипмиләр икән дип әйттеләр. Нигә агу сибелмәде? Моның аңлатмасы бармы? Әйткәнчә инде bir vaqtda da agу agу sipmәде. Чөнки хәзер урманда кышлар баласы бара. Кырдагы елгалардагы кышларны бит инде авыл хуҗалыгы почти битерде. Кышлар урманда калды. Менә күрәсез, сайрап торалар. Әгәр бит инде агу сипсәк, 45 көн бер ел буе беренчедән кышлар үлеп бетәчәк. Ярар бу менә икатна бер ай яшады да, бетә урман яңадан яшәрә. Кышлар бетсә бит аның без экология зыян китерәбез. Аның ел буе ашый торганнар чыгарганбыз мөмкин анда. Шуның өчен бик сак эшләргә кирәк. Менә минемчә дә әйткәнчә 4 мәртәбә эшкәрттек, берсендә дә химик мәддәләр кулланмады, гел биологик препаратлар булды. Менә анарга соңгысында вирен энш дигән җитди препарат инде ул аларның аталарын нәселсез ясый инде. Менә шундый әйбер файдасы булды. Икенчедән бюджетлар алар бәйгендә 200 дан артык бюджет, аның 100-се файдалы, 100-се зыянлы. Алар бер-берсен баланста торалар. Бит хотели как лучше получили, как всегда дигән шикелле. Аның файдалысы беренче халык булырга мөмкин. Тегеләре
Kesinçe cay bu anları ormanda yaprak bulmak mümkün. Onun için biksak boş bilen biksak işler ekiyor. Onun için yaşlap uylap barır bütün defendaşlı ben takdim etkenimse şimdi materyallardan kullanıyorum. Инде менә булар курчакка әйләнгән, берничә көннән чыгып, күбәләк булып, очып китәчәкләр. Алар кая очачаклар? Bizde hazır Mayır, balık pistesi, Mamadır, şu rayonları çekiyor. Алар күпме гомумән күбәләкләр, күпме ераклыкка кадәр очалар? 30 kilometreden 50 kilometre uçuyorlar. Yani gömürleri uzun değil. İçkinden 5 gün falan şey. Allah içip baralar, Allah aşamıyorlar bir nesede. İçip baralar da oturup kökey sallarlar da anlaşında biremişin yanında felek buluyorlar. Yani baltırgı fotoğrafları var. Инде киләсе елда менә ничегрәк булыр икән, фаразлап булыр микән, мондай кортлар калыр микән, булыр микән, ничегрәк фаразлап әйтеп булмыймы? Bulacak indi, ezerek bulur diп көтәбез инде. Чөнки әйткәнчә монданың көчсезләре, аларның шулай битендә чир һәр вакыт сәламәлек әйбергә ябыша. Шуның өчен өметләнәбез инде. Аларның табигый шулай бетүләре була иде инде. Шуны көтәбез хәзер. Нарлат районында бит күп булды инде. Алар шулай диләр, әкрен генә кимү башланды диләр инде. Шулай да инде киләсе елда барыбер белеп булмый бит. Менә әйткәнчә мондый кешеләрне булганы юк иде. Күп барыбер бирдек инде без нигә. Тикшереп коя бар, алар хәзер коя кайсы җирләргә бит инде билгеле коя китәселәр. Шул җирләрне бирдек. Киләсе елда эшкәртергә дип инде. Мәскәү нәрсәтер. Рәхмәт.